Исәммесез ТМВда адымнар тапшыру вакыты җитте. Студия Сәрия Хабибуллина. Бүгенге чыгарылышта ниләр булачак? Шагыйрь китә, шигъри мирасы кала. Татар дөньясы Разил Вәлиев белән хушлашты. Мин аңа бик рәхмәтле. Чөнки аның җырларында мин үстем. Мин халыкка танылдым. Кыйммәткә төшкән акча, яңа купюра чыгару безгә нәрсәне күрсәтте? Бездә андый проблемалар юк, ул читтән китерелгән проблема килеп чыга. Медицинаның йөрәге һәм киләчәге. Татарстан табиблары бу атнада 22нче йөрәк күчереп утыртты. Операция хәтле булганга караганда әйбәт үземне, җирим, эшлим, Аллага шөкер. Яңгырый хушлашу авазы. Күкләрдән, таулардан, бар яктан. Йөрәгең өзелер бер мәлдә. Агачтан өзелгән яфрактай. Без аның көзге шигырьләрен укый-укый, аның үзе белән хушлашабыз. Татар дөньясы халык шагыйре Разил Вәлиевне соңгы юлга озатты. Ул халкыбызның алтын баганасы иде. Иҗаты хәзерге заман татар әдәбиятының алтын фондын тәшкил итәчәк. Шагыйрь, язучы, драматург, депутат, җәмәгать эшлеклесе халкы язмышына, аның киләчәгенә битараф булмаган шәхес. Бүген хушлашу вакытында бу сүзләр кат-кат әйтелде. Разил абый Вәлиев арабыздан китсә дә, шигъри юлларына, шул юллар арасына яшеренгән теләк борчуларын без әле еллар узгач кына аңлап, аның үзен тыңлаган кебек булырбыз дия дипләр. Без белгән һәм һаман белеп тә бетермәгән Разил абый турында Гөлназ Мирхәлилова. Бүген Разил Вәлиев укучыларына, иҗатташ дусларына, туганнарына Камал театры турындагы фотодан елмая. Әйтерсең сәламли дә, бер үк вакытта хушлаша да. Биредә аның иҗатын яратучылар белән күпме очрашулары үтте. Әдәби кичәләре гөрләде. Менә бүген соңгысы. Кемең китсә дә син кимисең. Бүҗәнәгең ишкана синнән. Син барып бәләкәйләнәсең. Менә шушындый нәрсә минем күңелдә. Без бит бер партада укыган. Инде кичкенә чакта ук аның әтисе Исмәгыйль абый, минем әти, партком секретары, алар бергә эшләделәр. Алар бергә булды. Biz birge bulduk. Шул хәтле сабыр кеше әлемнән сөйләшеп тордык. Ширләгәндә белгертмәде бит. Менә инде мин Дускай Австриягә китәм, лечить итәргә, пока шунда булам да кайткачтым. Авылга кайтып Әтәч тауларында безнең батыр җир бар, Әтәч тауларына менеп, шунда сөйләшеп утырабыз. Шул эшли алмадык. Аның кебекләр 100 елга бер генә туа. Татар халкының данлыклы улы Разил Вәлиев Түбән Кама районының Ташлык авылында дөньяга килгән. 7 сеңлесе өчен кайгыртучан абый була ул. Гаиләдә тәрбияләнгән бу сыйфатын олы тормыш юлына аяк баскач та һәр эшендә юлдаш итә. Разил ага татар милләте өчен җан атып, аның киләчәге турында уйланып, туган телне саклап калу өчен бар көчен куеп яшәде. Ана теле өчен, тарих өчен, гаделлек өчен көрәшкән кеше. Ул көрәшче һәм туры мәгънәсендә дә ул бит саван туйга тора. Урыны үзмәктә булсын, бик зур эш эшләде һәм ул аның үзенең Аллаһ Тәгалә тарафыннан биргән талантларын ул ачып бетереп китте. Ул чын мәгънәсендә халыкныкы булды. Шигъри юлларында авыл тормышы, гади кеше язмышы зур урын алган. Туган ягы табигатенә дан җырлый. Карт янки давылдандыр инде, кайрылган сынган, күтәрелеп килә алсу кояш, җир йөрәге сыман. Ал кояшка таба йөзне тотып, күпме юллар үттем. Дөньяда тик безнең авылдадыр ипи исле төтен. Мәхәббәт турындагы әсәрләре әлеге хисне һәр кемнең йөрәгендә кабат уятырлык итеп иҗат ителгән. Бүген иҗатташ дуслары аның кыюлыгын искә алды. Яшь чагында 70 еллар ортасында авылда мәчет манарасын куюга башлап бергән кеше Совет вакытында, аның өчен сез беләсез, ул вакытта баштан сыйпамыйлар иде. Аңа кыюлык, җегетлек, татарлык хас иде. Кыю һәм улы йөрәкле булуы белән халык ышанычын яулаган шәхес кешеләрнең мәнфәгатен дәүләт югарылыгында кайгырта һәм яклый алды. Разил Вәлиев 30 елга якын дәүләт советы депутаты булып эшли, 5 чакырылыш рәттән сайлана. Үзенең бөтен тормыш һәм хезмәт юлында Разил Вәлиев телне, милли мәдәни мирасын саклауга барлык көчен куйды. Хезмәттәшләренең һәм киң җәмәгатьчелекнең хөрмәтен яулады. Ватанга мәхәббәт, татар халкының язмышы турындагы тирән фикерләре аның Татарстанның горурлыгы һәм байлыгы булган. Иҗатында ана түгел, законнар чыгару эшчәнлегендә дә ачык чыгылыш тапты.
Соңгы 5 елда миңа уның менән бик якын аралашырга туры килде. Һәм ул кешеләр турында бер касан да насар һүзләр әйтмәне, киресенчә яшьләрне үзенең матур һүзләре белән дәртләндерергә, канат куярга тырышты. Ул улы йөрәкле кеше генә, ихлас кешеләр генә шундай адымга бара ала. Разил агайның дөньядан китүе безнең өчен, Башкортстан халкы өчен, Башкортстан әдипләре өчен олы югалту. Разил Вәлиев матбугат әһелләре татар телен камил белсен өчен тырышты. Үзе дә татар телевидениесендә тапшырулар эшләде, программаларда белгеч буларак катнашты. 2020 елдан безнең телевидение җитәкчесенең киңәшчесе иде. Шаян ТВның яшь журналистларын үз канаты астына алды. Ул инде бик яратадыр балалар белән шөгыльләнергә. Менә безнең бөтен балалар аны куллары аша узды. Аларны татар телен яратырга, татар сүзен хөрмәт итәргә һәм милләтне яратырга, мәдәниятне яратырга өйрәтте. Ул күп санлы җырлар авторы да. Зинһар өчен кермә төшләремә. Нигә әни, нигә картаясың? Зәңгәр көймә. Алар халык күңеленә Разил аганың кабатланмас кадерле мирасы булып кирип калды. Мин бит сине күптән оныттым. Аның җырлары инде күптән халык җырлары дип әйтеп була. Һәм миңа алар гел инидер зур илһам булып торалар иде. Һәм әлбәттә мин хәтерлим бер заман ул миңа үзе шалтыратты. Әйдә нәрсә булса да бергә эшләп карыйк дип, без аның белән очраштык, ул миңа күп шигырьләрен күрсәтте. Һәм безнең шулай берничә җырыбыз туды. Әйтеп бетергесез югалту минем өчен. Минем репертуарымда аның сүзләренә язылган җырлар, алар бик хисап, бик күп. Һәм ул җырлар хәзер инде безнең җыр сәнгатының иң бик баскычында. Мин аңа бик рәхмәтле, чөнки аның җырларында мин үстем. Мин халыкка танылдым. Соңгы җырында Венера Ганиева башкара. Яшигәле дигән әсәрен Разил Вәлиев Резида Әхиярова белән иҗат иткән. Ул халык шагыйренең 75 яшьлек юбилеенда яңгырый. Әйдәле шундый шлягер языйк әле дип яздыртты ул миннән. Менә шул җыр, мин уйлыйм, ниндидер символический булып калыр безнең иҗади тормышта. Yıllar uzlaşkına anladım. Dünya matur yaşıgalı her şart Dağasında bulup Allah'ını. Жанға yakın dostlar gide tura. Жанға yakın irler gide tura. Ava tura. Halk yüreğine. Sen de halk yüreğine aldın Razil dostumuz. Мәңгілікке, өлімсіздікке, хуш Разил, бәхил бол. Разил Вәлиевны Казанның Курган зиратында җирләделәр. Гөлназ Мирхәлилова, Рәмзил Гарипов, Адымнар. Biz bu atnada milletара дуслыкның никадәр нишкә була алуын күрдек. Җәмгыятьтә хисләрне кабызып җибәрү өчен бер очкын җитә икән бит. Илдә яңа банкнота дизайнын кертү аздан гына milletара гаугага әйләнмичә калды. Атна башында Үзәк банк 1 һәм 5 меңлекләрнең яңа үрнәген тәкъдим итте. 1 меңлегендә Татарстан һәм татар халкының дәүләтчелек тарихы музее Сөембикә манарасы күрсәтелгән. Кайбер кешеләр музейның элекеге ширкәү бинасы икәнен искә төшерде һәм өстендә тәре юклыгына ишарәләде. Сөембикә манарасында ярым ай бар диләр. Фикер алышу куйра башлагач, монда Татарстанның гомумән катнашы юклыгы билгеле булды. Рәсемдәге объектлар гына безнеке. Нәрсәне алалар, нәрсәне бастыралар, республикадан сорамаганнар. Шулай итеп, бер профессиональ булмаган гамәл, урынсыз әйтелгән сүзнең бәһасе бик кыйммәт булуы ачыкланды. Кемдер татар халкының дәүләтчелек тарихын шик астына куеп, Иван Грозныйга барып җитә язды. Bu atnada Россиядә акча сугу машинасын туктатырдай хәл булды. Барысы да Дүшәмбе Үзәк банкның яңа эскизлар белән чыгарылган беренче купюраларны тәкъдим итүеннән башланды. В центральной части изображены музей истории государственности, татарского народа и Республики Татарстан. Башня Сөембикә. Сүрәткә Сөембикә манарасы һәм аның янында торган татар халкының дәүләтчелеге һәм Татарстан тарихы музее кергән. Бу бина Октябрь революциясенә кадәр ширкәү ролен үтәгән. Гөмбәздәге тәрене узган гасырның 30нчы елларында большевиклар ала. 100 ел элек ширкәү булудан туктаган. Ә менә яңа акчалардагы шушы сүрәтне күреп, кайберәүләр нигә Сөембикә манарасында ярым ай бар, ширкәү бинасында тәре юк дип тавыш күтәрде.
Шынлыкта бинада тәре бармы, юкмы, ул мөһим түгел, чөнки Казан Кремле тарихын Россия халкының 99% белми. Бу килеп чыккан хәл я купюрның дизайнерлары акылсызлыгы, я белә торып провокация ясау. Мондый хәлләр элек тә Татарстанның ислам дине тарафдарларыннан чыкканы булды. Купюралардагы сүрәтне раслаганда айрыуча игътибарлы булырга кирәк. Кире чиракта булмаган урында проблема килеп чыгуы бар. Мондый мәсьәләләрдә безнең төп конфессия вәкилләре катнашында җәмәгать тыңлаулары уздыру кирәк. Тәресез ширкәү ул безгә динсезлек чырын искә төшереп тора һәм акчаларда андый сүрәтләрне күрсәтү дөрес түгел һәм ул провокация кебек килеп чыга. Фикерләрдән күренгәнчә, купюра белән килеп чыккан хәлдә гаеп ташын Татарстанга атарга теләүчеләр булды. Гәрчә республика акча дизайнын ясауда катнашмаса да, аны раслау өчен Үзәк банк комиссия төзегән. Анда 10 кеше, күпчелеге Түбән Новгород өлкәсеннән. Россия Фәннәр академиясе, Мәскәүнең Дәүләт тарих музее җитәкчелеге дә бар. Ә менә Татарстан вәкилләре юк. Татарстаннан берәр белгеч кертсәләр дә бу хәл чыкмас минемчә. Аның нигезендә шул дөрессезлек, әлеге дә баягы үзләренең белемнәре җитмәгән кешеләрнең эшенә аркылы менә шушы хәтле Татарстанга бу көннәрдә гаип ишетергә туры килде. Әле Татарстанның катнашы булмаган эшкә. Соңгы елларда шундый тенденция бар. Үзәктән бөтен нәрсәләрне хәл итеп, регионнар белән бердә киңәшләшмәү, шуңа күрә менә күп очракларда шундый күңелсез вакыйгалар барлыкка килә. Комиссиянең эшенә күрше Башкортстанда да сораулар туды. Ни өчен археология музее республиканың тарихын чагыла торган объект итеп сайлап алынган? Возможно, необходимо было посоветоваться с Татарстаном и с научным сообществом. Кайсы бинаны акчага төшерәсен төбәкләр белән килештерү кирәк булган. Чөнки без беләбез, Уфада да охшаш хәл килеп чыкты. Анда купюраларга археология һәм этнография музее сүрәт төшерелгән. Хәзер аларда да Уфа символы шушы бинамы дигән сорау туды. Этнографии появился вот как символ такой Уфы. В общем-то, тоже действительно большой вопрос. Әлеге килеп туган хәлдә сораулар күп. Һәм аларның иң беренчесе, ни өчен Үзәк банк белгечләре акчага төшерү өчен нәкъ менә шушы сүрәтне сайлап алган дигән фикер туа. Чөнки Казанда һәйкәлләр күп. Әгәр дә инде аларның максаты республикадагы ике төп конфессиянең дус тату яшәвен күрсәтү икән, ул чагында Казан Кремлендәге нәкъ шушы урыннан сүрәт төшерергә мөмкин иде. Монда Благовещение соборы да, Кол Шариф мәчете дә күренеп тора. Моның белән без аралашкан галимнәр дә килешә. Мне представляется, что если мы бы имели на этой купюре, скажем, Кул-Шариф... Әгәр дә без бу купюрда Благовещение соборы белән янәшәдә торган Кул-Шарифны куйган булсак, бу беркемне дә гаҗәпләндермәс иде. Кайсы яктан карыйсың һәм нәрсә күрергә телисең бит. Теләк булганда собор белән мәчетне дә алар янына Сөембикә манарасында тарих музеенда сыйдырырга була. Безнең республикадагы ситуацияны бөтен кеше белә, һәм Татарстанда яшәүчеләр бигрәк тә. Biz ничек тату яшәгән мөнәсәбәтләр безнең нинди төрле милләтләр арасында нинди дустана икәнлеген без барыбыз да беләбез. Бездә андый проблемалар юк, ул читтән китерелгән проблема килеп чыга. Бу әлбәттә ясалма нәрсә инде. Монда инде минемчә ниндидер көнчелек тә бардыр, ниндидер үч тә бардыр. Татарстан, әгәр дә без башка регионнар белән чагыштырып карасак, тотрыклырак яши, матуррак, тынычрак. Хәзер бит инде безнең ил халыкларының бердәмлеге турында сөйлиләр. Без бергә булырга тиеш мондый авыр шартларда. Үзләре бүтән халыкларның тарихына кизәнү, мәдәниятенә кизәнү белән шөгыльләнәләр. Шул ук менә шушы пропагандистлар. Минемчә бу бик тупик юл гомән. Бу мәсьәләгә карашын кыска, әмма бик оста итеп бу атнада Татарстан мөфтие җиткерде. Ни өчен соң акчаларда тәре дә ярымайда була алмый? Булмаган урынга тәре истәү, булган урыныннан ярымайны алу мантыйкка сыймый торган хәл. Булай дәвам итсә, күккә каравында тоярга мөмкиннәр. Анда да ай бар бит. Хәзер инде кайбер журналистлар, кайбер комментаторлар әллә нинди сүзләр чыгара башладылар. Беренче инде исламизация купюр, дехристианизация купюр әллә нәрсә. Бу нәрсә инде бу бит инде милләт эше, бу бит милләт турында сүз бара. Шуңа күрә аны инде акырын, ашыкмыйча, беркемне дә рәнҗетмичә эшләргә кирәк. Без моны әлбәттә булай гына калдырырга тиеш түгел. Без үзебезнең позицияне әйтергә тиешбез. Чөнки национальный вопроста бик зур кешеләр Митимишев әйткән бар, национальный вопросе мелочей нет.
Казан сүрәтләре төшерелгән бу меңлек хәзер архивта гына калды. Тавыш чыккач бастыруны туктаттылар. Яңасы нинди булыр? Аны ясар алдыннан Татарстан белән киңәшләшерләрме? Гомумән чыгармы әле ул? Сораулар күп. Ләкин бу вакыйга ким дигәндә күп нәрсәгә күзне ачтырды. Фәрүзә Мәҗитова, Ләйсән Сәидова, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Татарстан табибларының яңа казанышы белән дәвам итәбез. Быел Казандагы төбәк-ара клиника диагностик үзәгендә 22 кешегә йөрәк күчереп утырттылар. Димәк, 22 кешенең гомерен саклап калдылар дигән сүз. Ел ахырына кадәр бу күрсәткечне 25-кә җиткәргә җыйналар. Татарстан 2023 елда йөрәк трансплантологиясе буенча Россиядә иң күп операция ясаучы 5 төбәк исемлегенә керде. Бездә йөрәкне бары тик МКДЦда гына күчереп утырталар. Тәүге операцияны монда 2011 елда ясаган булалар. Соннар акрын гына арта бара һәм республика табиблары быел яңа үрнә алачак. Бу әлбәттә Татарстанда югары технологияле медицина хезмәтен күрсәтүне арттыру билгесе. Катлаулы һәм кайчак дәвалап булмый торган авыруларны федераль клиникаларга җибәрү ихтыяҗы кими. Алия Хайретдинова иң катлаулы операциягә алынучы алтын куллы табиблар, аларның бәхетле пациентлары һәм республикада трансплантологияның киләчәге турында. Можно я вас обниму? Проходи, пожалуйста. Динар Мифтахов өчен МКДЦ табиблары үз эшенең остасы гына түгел, хәзер туганнары кебек якыннар. Бер ел элек шушы бригада һәм аларның хезмәттәшләре аңа яңа йөрәк күчереп утырткан. Йөрәкнең функциясе эшләмәгәчтен бөтен организм отказ бирә башлый, аяклар бик каты шышты, отеклар булды, битләр, куллар шыша башлады, йоклап булмый, җиреп булмыйдыр, утырып булмыйдыр. Биектаудан 33 яшьлек Динарга йөрәге дөрес эшләмәү нәтиҗәсендә кан әйләнеше начарланган дигән диагноз куялар. Ашыгыч рәвештә башка орган күчереп утыртырга кирәк була. Икенче туган көнем хәзер бар дигән сүз операциягә хәтле булганга караганда әйбәт үземне, җирим, отекларым бетте. Эшлим, Аллаһка шөкер. Трансплантология медицинада иң катлаулы операция булып санала. Аны башкарып чыгар өчен МКДЦда бер юлы 15 белгеч җәлеп ителә. Алалар да, куялар да. Моның өчен бер төркем табибларга Казанның башка хастаханәләренә чыгарга туры килә. Куюын үзләрендә генә куялар. Иң авыры кешегә туры килгән йөрәк табу. Быел 22 донор булган. Ел азагына кадәр тагын 3 операция күздә тотыла. МКДЦ Идел буе округында йөрәк күчереп утырту буенча беренче урында тора. Есть кадры, есть обеспечение материальное, я имею диагностика, там есть специалисты хорошие. Белгечләр була торып, хөкүмәт тарафыннан ярдәм юк икән, ерак китеп булмый. 2007 елга кадәр без нык артта идек, чөнки чит ил табиблары тәҗрибәсе белән танышу юк, җиһазландыру түбән дәрәҗәдә иде. Барысында сәламәтлек илкүләм проекты үзгәртте. Безнең хастаханә чит ил клиникасыннан аерылмый. Ничем не будем уступать ведущим зарубежным клиникам. Йөрәкне күчереп утыртканнан соң Татарстанда 10 ел эчендә исән калучылар саны 75-80% тәшкил итә. Бу бик зур күрсәткеч. Дөньяда ул 56%. Табиблар әйтүенчә, республикадагы өлкән яшьтәге кешеләрнең 9%-ында йөрәк авыруы бар. Иртәме соңмы аларның 100 меңенә йөрәк күчереп утыртырга кирәк булачак. Илдар Абдулянов турыдан-туры операция ясаучы хирургларның берсе. Ул бу атнада гына чәршәмбе көнне 22-нче пациентка йөрәк күчереп утырта. В листе ожидания порядка 40-45 пациентов. Хәзерге вакытта Татарстанда трансплантациягә чиратта 45 кеше тора. Республиканың үз регистры бар. Анда йөрәк авыруы булган пациентлар теркәлә. Башка дәвалау усуллары ярдәм итми икән, операциягә чиратка басалар. Йөрәк кан тамырлары авыруы замана чиренә әйләнде. Димәк, мондый операцияләрнең саны артачак кына. Количество этих операций уменьшаться не будет, потому что сердечная недостаточность — это, можно сказать, бич современной цивилизации. Йөрәкне күчереп утыртуга зур өмет баглыйлар. Пациентка ул бушлай ясала, клиника өчен кыйммәтле операция. Йөрәк трансплантациясе 1,5 миллион сум тора. Органны күчереп утырту өчен Россиянең сәламәтлек саклау министрлыгы Татарстанга ел сайын 5-6 операциягә генә квота бирә. Калганнарын республика хөкүмәте үзе финанслый. Мы дальше уже будем смотреть и совместно с нашими руководителями решать, в каком направлении двигаться. Хәзер эшләгәнгә нәтиҗә ясарга кирәк. Бәлки без мондый операцияләрнең санын арттырырбыз, бәлки сыйфаты үзгәрер. Трансплантология не заканчивается только на пересадке органа. Это опять же говорю, что это вспомогательное устройство. Республиканың сәламәтлек саклау министры үзе үк трансплантолог, әле дә бавыр күчереп утырта. Шуңа күрә трансплантология аның өчен өстенлекле юнәлеш. Республикада сәламәтлек саклау тармагында трансплантология бар икән, димәк бу төбәк икътисади яктан бик көчле. Бездә ул бар. Һәм киләчәктә мин ышанам, безнең сәламәтлек саклау тармагы илнең иң алдынгысы булачак.
Республикада түзеләчәк трансплантология үзәге моның ачык мисалы. Ул РКБның яңа төзеләчәк бинасында урнашачак һәм Идел буе федераль округына бер булачак. Проект буенча 9 катлы бина 250 авыруга исәпләнгән. Монда 800дән артык хезмәткәр эшләячәк, 18 операция ясау бүлмәсе, лаборатория каралган. Бер урында йөрәк, бөер, үпкә, бавыр, башка органнарны күчереп утырту буенча операцияләр ясалачак. Быел Татарстанда 61 бауыр, 100 бөер, 22 йөрәк күчереп утыртканнар. Ихтыяҗга килсәк, 4 миллион халкы булган республика өчен елына бауырны 70, бөерне 120, йөрәкне 30 тапкыр күчереп утыртырга кирәк. Эта задача должна подниматься на уровне всего Приволжского федерального округа. Үзәк булдыру бурычы бар икән, бүтән төбәкләрдә кушылырга тиеш. Шул вакытта гына эш алга китәчәк. Трансплантация сәламәтлек саклау тармагы үсешенең бер күрсәткече генә. Татарстанда ул югары дәрәҗәдә. Шул вакытта елына 1-2 орган күчереп утыртып, абруйны күтәреп булмый. Бу юк дигән сүз. Мондый операцияләр даими рәвештә эшләнергә тиеш. Трансплантация должна иметь потоковый характер. Должна быть система. Ярысы әйбәт кенә 2 ел торам инде вот. Роза Габидуллина да яңа йөрәк белән яшәүчеләрнең берсе. Эшләү түгел, көч хәл белән йөри башлаган ханым өчен бу бердән-бер өмет була. Үземнеке кебек шулай йөрим инде. Әйтмиләр кемнең йөрәкне куялар. Ну, барбыр рәхмәт мин аңар әйтәм. Врачларга инде Роин Кондратьевич Каджаржикига бик зур рәхмәт. Ул миңа икенче әти кебек хуш. Үзләренә гомер бирүчеләрнең кем икәнен белмәсәләр дә, шушы мизгелләр өчен йөрәк түреннән аларга һәм алтын куллы табибларына рәхмәт әйтәләр. Алия Хайретдинова, Алмаз Зиядинов, Лейсен Сәйтова. Адымнар. Бу атнада Казанда Татарстан рәисе каршындагы туган телләрне саклау комиссиясе утырышы узды. Анда милли мәгариф өлкәсендә булган мәсьәләләр күтәрелде һәм алар республикада яшәүче күпчелек халыклар өчен уртак. Туган телдә эшләргә кадрлар җитмәү, укытырга дәреслекләр булмау, сатып алам дисәң таба алмау, шулай ук урыннардагы битарафлык. Шул ук вакытта туган телдәге яңа һәм заманча проектларга, чын милли контентка ихтыяҗ бар. Моны республикада комиссия белән берлектә тормышка ашырыла торган проектлар күрсәтеп тора. Люция Натворина репортажын карыйк. Рәсми чаралар уздыру урыны булган Дәүләт Советы бу көнне милли мәдәни үзәкне хәтерләтте. Аның файысы җыр, бию һәм гармун тавышына күмелде. ТНВның үз тапшырулары, безнең медиа холдингка кергән телеканал, радио компанияләренең проектлары. Монда тәкъдим ителгәннәрнең барысы да туган телләрне саклау комиссиясе белән берлектә тормышка ашырыла. 1-2 сәгать йөрисең, авызың тулы, шибен ширки. Комиссия белән уртак хезмәттәшлек нәтиҗәсе буларак инде 3 ел рәттән татар тамашачысы туган телдә фильмнар карый. Бер хәл алмаш, менә хәзер 7 юл чатында барысы да Ватан 21 гасыр кинокомпаниясының иҗат җимешләре. Алар туган телләрне саклау комиссиясе һәм Татнефть җәмгыяте ярдәме белән төшерелә. Бу иҗади проектларның нәтиҗәсе бар, әйтик, бер хәл сериалын социаль челтәрләр аша миллионнан артык кеше караган. Алмаш сериалы федераль каналларда карала торган фильмнардан да күбрәк рейтинг яулады. Димәк, алар халыкчан, димәк, алар кирәк. Нәзим Җанов бик күп романслар, җырларда авторы бит әле. Болгар радиосының комиссия ярдәме белән тормышка ашырылган милләтем бизәкләре һәм бердәмлек күпере тапшырулары. Бердәмлек күпере. Бу шулай ук безнең театрлаштырган формада уза инде, кино шикелле, сериал шикелле. Бирдә Галимә дигән ханым төрле йолалар, гореф-гадәтләр турында сөйли. Мәйданның продюсерлык үзәге татар сәхнәсе йолдызлары һәм яшь башкаручыларның җырларына 35 нәфис клип төшергән, 255 әсәрне сәхнәдә яздырган. Иң зур проектлары Дуслык илендә тапшырулар циклы. Әлеге тапшыруда республикада яшәүче төрле милләт вәкилләре, марилар, чуашлар, утмуртлар, керәшнәр һәм башкалар катнашты. Проект кызыклы, эчтәлекле һәм истә калырлык булды. Безнең тапшырулардан сез әйдә Татарстан сәхифәсендә таный торгансыздыр. Анда милли йолалар, ризыклар, гореф-гадәтләр барысы турында тәфсилләп сөйләнә. Һәр халык вәкиле аларны борынгыча әйтеп күрсәтә. Шул рәвешле ел дәвамында безнең телеканал йолаларның зур видео фондын туплады. Бу алар өчен күңел ачу чарасы гына түгел, әби бабалардан ук килгән гореф-гадәтләрне, йолаларны яңартудан. Гаиләләр турында тапшырулар моңарчы да булды. Менә гаилә очагы тапшыру рухи яктан нык барлар һәм аларның тормыш кыйммәтләре турында. Аллаһка шөкер, безне әби бик әйбәт итеп нык итеп тотты инде. Безнең әтияни дә бибе ой белән яшәде. Без дә әтияни белән яшәдек. Комиссияга Марат Готовичка зур рәхмәтне белдерәм, чөнки менә шулай бергәләп алынганда без күп кенә
тарихи әйберләрдә дә, иҗат җимешләрендә, балаларында бер зур эшкә күтәрәбез. Ул телне саклау, милләтне саклау һәм безнең милләткә алга алып бару. Милләтне алга алып бару вазифасы бүген балаларга йөкләнгән. Шаян ТВ шушы зур эшне биләүдән үк башлый. Монда әлифбасы да, шигырьләре дә, җырлары да бар. Канал комиссия белән берлектә 3 ел дәвамында Балачак җыры фестивален оештыра. Аган сазымнан саф йөрәктән изге аны. Мәрьям Җаббарова шушы проектта катнашучыларның берсе. Залда менә безнең яшьтәшләребез утыра. Шатлыклы йөзләрен, күзләрен күргәчтен тагын да менә җырлыйсы килә. Җиңгән җырлар исә аерым китап итеп бастырылган. Монда безнең ноталар да бар, шулай ук менә аның тексты да бар. Һәм ул шундый уңайлы итеп эшләнелгән. Мәсәлән, уен коралына шайтыр куярга мөмкин пианинога яки фортепиано һәм карап җырлыйлар балалар инде. Әниемнең әнисе әбием була минем. Яраткан шигырь балаларны шигърият дөньясына алып керүче проект. Бу проект дәвамлы булсын иде, чөнки без аны бик нык яратабыз. Бу проектларда собыйларга да, зурларга да урын бар. Татар сүзе халыкара нәфис сүз телевизион бәйгесе әнә шундыйлардан. Ул татар дөньясындагы күркәм вакыйгага әйләнеп бара. Туган тел номинациясе өстәлде һәм әлеге туган тел номинациясендә безнең Чуваш, Мари, Мордва, Удмурт халыклары вәкилләре дә катнаша ала. Әгәр дә без проектларны җир биюгә генә корылган дибез икән, ялгышырбыз. ТНВда чыгып килүче заман көзгесе тапшыруы, татар халкының бүгенге тормышы, тел һәм милли мәгариф өлкәсендәге иң кискен торган мәсьәләләрне күтәрә. Шундый эшлекле, үтемле, менә педагогик, психологик яклардан ягыннан караганда, милләттәшләребез күңеленә үтәрлек, аны уятырлык шундый безгә тәкъдимнәр, киңәшләр кирәк иде. Милләттәшләр күңеленә үтеп кирлек киңәш тәкъдимнәрне утырышта да көттеләр. Әгәр дә без туган телдә иҗат итәрлек авторлар, мәгълүматны, контентны туган телдә аңларлык тамашачы булсын дибез икән, милли мәгарифтә кадрлар мәсьәләсен хәл итәсе бар. Әлегә КФУның туган белгечлекләренә укырга керүчеләрнең тел белүе дә милләт файдасына түгел. Шуны әйтергә мәҗбүрбез. Милли юнәлешләргә укырга керергә теләүчеләр саны артуга бармый. Укырга кергәннәрнең дә бердәм дәүләт имтиханнары баллары башка юнәлешкә керүчеләрнекеннән түбәнрәк. Чуваш, Мари, Удмурт телләрендә дәреслекләр җитмәүдә уртак эшкә аяк чала. Шушы китапларны милли республикалар үзләре күпләп бастырмаса, бер Татарстан гына әлеге проблеманы тулысынча хәл итә алмаячак. Әмма милли мәктәпләрне төзекләндерү һәм заманчалаштыру булдыра алмаслык гамәл түгел. Әлегә 2 генә район моны сорап гариза язган. Яңа Чишмә белән Кайбыш, калганнарда тынлык тай Мурат Әхмәтов. 70-80 еллар объектлары һәм 90 елларда милли дулкында эштәлек алган. Инде 2000 елларда төзелгән зауыклы, яңа, матур, зур мәктәпләр, бакчалар аларның абсолют күпчелеге рус телендә белем һәм тәрбия бирә торган. Менә күбрәк игътибарны җитәкчелекнең дә урыннарда да аларның зауыклыгы, җиһазланышына да игътибарны көчәйтергә кирәк. Районнардан тәкъдимнәр туплар өчен комиссия вәкилләре ел дәвамында зона утырышлары уздырды. Алга китеш бар, милли мәгариф һәм мәдәнияткә карата җаваплылыкның артуы сизелә ди комиссия рәисе. Бу ел менә без зона киңәшмәләре үткәрдек калган милләтләр буенча. Чуваш, Мари, Мордва, Удмурт милләтләренең тел ихтияҗлары турында. Алар бик сусаганнар бу мәсьәләдә һәм үзләренең фикерләрен, теләкләрен, ничек яшәп ятулары турында, тормыш мөхитләре турындалар бик тәмләп, бик заклап сөйләделәр һәм аларга да бик файдалы булырга кирәк, чөнки республикабызның бердәмлеге ул бит аның барлык милләтләрнең тату яшәү өчендә. Комиссия киләсе елга да эшне шушы рухта дәвам итәргә җыена, чөнки туктарга ярамый. Үз туган телендә сөйләшүчеләр саны арта дип мактанырга сәбәп юк. Бу өлкәдә тәҗрибә уртаклашырлык төбәкләр дә бармак белән санарлык. Татарстан үз мисалында үрнәк күрсәтә һәм милли мөхит тудырып, милли мәгарифкә көчле йогынты ясарлык иң үтемле чара ул телерадио тапшырулар һәм заманча интерактив проектлар, тамашачыны җәлеп итәрлек фильмнар икәненә бүген тагын бер тапкыр инандылар. Лейтенант Фулин Алмаз Зиядинов, Яңа Гасыр каналы. Безнең бүгенге тапшыруыбыз тәмам. Бер атнадан шимбә кичендә очрашырбыз. Исән сау булыгыз.